Исәнмесез, саумыз, хөрмәтле иптәшләр. Барыгызны яз һәм хезмәт бәйрәме белән котлап китәм. Һәммәгезгә дә күңелле һәм рәхәт яллар теләп, клиплар ярышы топ клип хит парадын башлап җибәрик. Көннәр җылы, ярыш кызу. Шуңа күрә кайсы бер клиплар алгарак китә, кайсыларыдыр тавыш җитмәү сәбәпле хит парадтан төшеп кала. Бүген исә иң аз тавыш җигән клип менә кайсысы. Минем күңел сабый бала кебек, йолдыз күзәләп күккә үрелә. Яхшы сүзгә көлә шишмә кебек, каты дәшсәң яшькә күңелә. Минем күңел гөл чәчкәдәй назлы, ачы җилдәй каты тимәсин. Салгын сүзләр белән дәшә күрмә, сакла бер кырау тимәсен. Салгын сүзләр белән дәшә күрмә, сакла бер кырау тимәсен. Премьерада бүген Дуэджер. Топ клип тарихында беренче тапкыр бер җырчының 3нче клибы керә. Каршы алыгыз Руслан Трапезников. Бу ел әйткәнемчә үзе генә түгел, Карина Лалаева белән. Карина татарча җырлар иҗат итә икән. Руслан белән Битва Харов проектында танышканнар. Хәзер исә уртак клиплары да бар. Карагыз һәм тавыш юллагыз. Yazlar җиткәч көздә күңелемә терәк булырлык бер дус кирәк. Шатлык, кайгы, хәсрәт килсә миңа, янымда булырлык дус кирәк. Кулны кулга җитәкләп без бергә үтик иртә юлларны, якын дуслар. Сезгә терәк булса, кадерен белеп сакла, яшәгез. Кадерен белеп сакла, яшәгез. Күргәч дустымны җан тынычлана, сине каршымда килә күрәсен. Кулны кулга җитәкләп без бергә үтик иртә юлларны, якын дуслар. Сезгә терәк булса, кадерен белеп сакла, яшәгез. Кадерен белеп сакла, яшәгез. Сигәртәле гомер юлларын бергә үтик без дуслар. Нәрсәләр әзерләгән ул алда, Ходай гына белә аны. Без әгәр булсак бергә,
Жеңіл өтер біз бар сынауларны Қолма-қолға жетәкләп біз Бірге өтіп келді юлларны Якын дуслар Сізге тірек болса Қадірін біліп сақла Яшәгіз Қадірін біліп сақла Қадірін сақла Қадірін біліп сақла Яшәгіз Галина Файзуллина үзенә игътибар арттыруның тагын бер ысулын уйлап тапкан. Ул хәзер озын чәчләрен кистиреп, афро толымнар белән йөри. Бу минем балачактагы хыялым иде, һәм ниһаять мин аны чынга ашырдым дип сөенә Галина. Афро толымнарны ул бик ошаткан. Хәзер Галинаны күргән һәрбер кеше кулы белән аларны тотып карый икән. Менә шулай Галина хәзер егетләрне шәлеп итмәкче. Юғалтты мәғәнәсін Түн сенсіз ұзын сүйгенім Мен сенсіз қанатсыз ақышсыман Сен білмейсің Мен сені яратам Yanıp tiksine Ölüp süyem Tek yanımda Tügelisin sen Seni sağınam min Canım süygenim Bir köp qalalar Bir köp şakırımlar hazır keng Bizning yanda Aralarda bilem nişip sena Qıyın iken Тек әзірәк өтсін уақыт һәм Мин қайтырмын, мин құшақлармын сені Үбәрмін сені, һәм яратырмын сені Мин сағындым, нәк сені құяшым Өлік сағындым сені мәхәбәттім Мин сені яратам Гәлі янып тек сені Өлік сүйем Бір түшімде көрем сені Үбәм һәм құшақлаймын сені Тұтам сенің назлы жылы қолларыңнан Аңым сені Нешік хәзір қиын сеңа Аңла сенде Сен менің ойларымда Һәм йөрәгімдә Саклым тек сенің есімің Мен сағындым Нәк сені құяшым Өліп сағындым сені мәхәбәттім Түн сенсіз ұзын сүйгенім Мен сенсіз қанатсыз ақышсыман Сен білмейсің Тек сені Өліп сүйем
Архитектор җырчы кызыбыз Лилия Гимадинова май бәйрәмнәренә Балташка иренең туган якларына кайткан. Уңган килен булып эшләп, шул вакытта икенче бәбәй көтүче кадерле әни булып ялда итеп өлгергән. Алла буйрса, июньдә Лилияләр гаиләсе ишәеп китәчәк. Олы уллары Ринатка энекәш алып кайтырлармы, әллә сеңлекәшме? Монысын без сезгә вакыт җиткәч сөйләрбез. Әлегә әкият тыңлагыз һәм карагыз. Назлы карашың белән мине җылыт, сине яраткан күңлем хискә тулы. Шул мәхәббәтне күрәм күзләреңнән, язмыш юлларын бүләм синең белән, якты дөньяда бергә без мәңгегә. Син генә миңа кирәк, көтелгән бүләк, ашкыны тибә йөрәк, бу без мәхәббәт. Син генә миңа кирәк, бу сөю димәк, бетмәсен
Дани Зайнуллин бу көннәрдә Әлмә шәһәрендә йөри. Нәрсә эшләп йөри дисезме? Хәзер сөйлим. Данисның хатынының бер туган апасы Гөлназ малай алып кайткан. Данис гаиләсе белән аларны бала тудыру йортыннан чәчәкләр, шарлар, салютлар белән бөтен шатларына туры китереп каршы алганнар. Һәм берничә көнгә килгәч инде кунып та калырга булганнар. Кыскасы, Данис баҗасына тәби карага булыша. Мәсәлән, тәпиен юырга. Azabından intikse de Işıraşalmay iken iki yar Qaragaylı urman işlerinde Üzgelengen kibik saksıqlar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gürüşüge haqsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Gözlerinden qaynar damşı damşı Elici yaşları tama bulup uzar Aradağı derya sularına Saksık köyün köylü iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gürüşüge haqsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gürüşüge haqsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Мәңгі ұшырашалмас yarlar köylü Tüzelgenler nasıl qaraşılar İki yardan damğan qaynar yaşlar Deryalarda kuşlu ağalar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gürüşüge haqsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gürüşüge haqsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar
bulup yaşayge yar. Soqsuq bulup yaşayge yar. Xatirlasangiz, uzgan aның premyerasi Oltinoyning Yoqti Nurun qoldi klibi edi. Oltinoy o'zi ismine ko'proq to'g'ri kelishim ekan, yo'qsa бүтән sabablar bilan ekan. Shin-shinlab oltinga ashab qolgan. Ko'pdan tugul sheshlarin oltin tusini bo'yatgan ol. Men hali o'zim bu tusga egalasha olmayman. Mo'ngarshi qora edi bit, lekin akrinlab kunigirman indi dey oltin sheshli Oltinoy sheshlari haqida. Yaşlığımın yazını mühabbetim nazın yüreğim haman sağına Sin kaydasın irkem kütem kişin irten Kurşesiydi tağıda Sin kaydasın irkem kütem kişin irten Kurşesiydi tağıda Yaşlığımın yazını mühabbetim nazın Bulmayken bulmay unutup Halini şekrime bağırımın etilme Kutlu yıllar yaşayım utuyutup Halini şekrime bağırımın etilme Kutlu yıllar yaşayım utuyutup Yaşlığımın yazı mühabbetim nazı Aman eli gönül türünde Kul yolun kaldı kütüp gözler daladı Yaktı nurun kaldı gönülde Kul yolun kaldı kütüp gözler daladı Yaktı nurun kaldı gönülde Kul yolun kaldı kütüp gözler daladı Yaktı nurun kaldı gönülde Kul yolun kaldı kütüp gözler daladı Yaktı nurun kaldı gönülde Yaktı nurun kaldı gönülde Azat Fazliyev oilasi bilan yo'llarda etnaga qaytmoqchi. Kunduz yo'l aytsak, kish bilan ishlaymiz deya yozadi. Ishlaymiz degani aning ya konsert, ya biror majlis tarkib bilan. Odatda jurchilarning shulayroq bo'ladi. Butun kishi yo'l aytganda olar ishlaydi odatda. Shunga ko'ra bitindi jurchilardan da boyroq ishlar bo'lmaydi. Azatga ko'ngilli yo'llar ham o'ng'ishli ishlar tilab qolasi keladi. Qarali babuqay.
Бигерәк мин сиңа ошаганмын икән. Синме? Миңамы? Эй, Азат. Беләсеңме, без яшь чакта бит дөньяның астын өскә китереп яши торган идек. Күпме кызның башын әйләндердек, күпмесе безнең арттан үзе йөрде. Яшьлек бит ул бер генә. Мәхәббәттән янып килик, эзлеп ярларını сөйдек. Яшь чагында барда матур сайланып тормый идек. Hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек гомри кыска икән, сизми калдым үт икәнен. Онтылмый тәүге ярымны төннәр буе көт икәнен. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Күрми калдым, белми калдым яшьлегемнең узганын. Үткәннәрне хәтерләтә бар моңлы җырларым. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Татлы мизгелегенә. Бүгенге көндә Илназ Сафиуллиннан да рәхәт кеше юк. Без яз һәм хезмәт бәйрәме уңаеннан йорт тирәсендә эшләр эшләп ятканда, ул хәзер Төркиядә дуслары белән ял итеп ята. Моңарчы ул Мисырда, Туниста һәм Таиландта булып кайтырга өлгергән. Төркиягә дә инде икенче тапкыр барышы. Ял вакытын белеп сайлаган Илназ. Ярый, шуның өчен күчтәнәчләреңне күбрәк алып кайтмый булдыра алмассың. Көтәбез сине һәм тәмрүшкәләрне. Су буенда ялгыз аккош кайрылган канатларны кайрау, айрылуга
қанатлары. Айрылмағыз, болса да сәбәпләре. Қанатларына қайырауыл, айрылу сәғәтләре. Шит қышны бар итмәс аққыш, ялғыз қанат қақса да. Бізді бірге боламабыз, сулар үрге ақса да. Ялғыз аққыш көрген сайын өзілі бәғірлерім. Негесің бірге шақларының білмейбіз қадірлерін. Ялғыз аққыш көрген сайын өзілі бәғірлерім. Негесің бірге шақларының білмейбіз қадірлерін. Талларға барып сөйелдім, білмәдім бүгіләсін. Білмәдім талларға қарап, өзегім үзіләсін. Талларға қарап мұңаям, ауыр минутларымда. Bir yalğızımını yandırma мәхәббәт утlarında. Yalğız аққыш көрген сайын өзілі бәғірлерім. Негесің бірге шақларының білмейбіз қадірлерін. Айрылмағыз, болса да сәбәпләре. Қанатларына қайырауыл, айрылу сәғәтләре. Хәзер хөрмәтле дуслар, сезнең белән бергәләп беренче эшлекне ачып җибәрик. Игезәк кызлар Рамилә белән Рәсилә Батыровалар ян көннәрен бакчада казынып, табигать кочагында шашлыклар ашап, туган яклары Мамадышта үткәрергә уйлыйлар. Файдалы эш белән күңелне ялны алар шулай чиратлаштырырга җыена.
Мәскәүдә яшәүче автор башкаручы Гүзәлия топ-клип хит-парадының Мәскәүдәге тагын бер резиденты Сөмбел Билалов белән дуэт җыр эшләп атканнар. Бик күркәм җыр килеп чыкты ди Гүзәлия. Июнь айында бу җырга клип та төшермәкчеләр. Сөмбелнең дә Гүзәлиянең дә аерым клиплары безнең хит-парадта зур уңыш казанып килә. Ә уртак клиплары никадәр дәрәҗәдә популяр булыр. Бусын барысын да алга таба белербез. Үздереп уйный гармун, моңагыла туган ягымнан. Гармунымның авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрем. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрем. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Гармунымның әтекәй җыры бит ул, әйдә тагын бер искә төшсен. Туган җирләрен ташлап киткәннәр, ишетсә тагын яшен түксен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрем. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрем. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Үздереп уйный гармун, моңагыла туган ягымнан. Гармунымның авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрем. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрем. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Һаман да сагынам авыл көйләрен. Шулай итеп топ-клип хит-парадының беренче урынына да килеп җиттек. Ансу архитектура һәм төзелеш институты студенткасы. Институтның концертларында да бик актив катнаша. Ә бәлки мин әйтәм, җырлап сәхнәдән төшми йөргәч, аңа укуы да җиңелрәктер. Кайсы бер укытучылар бик сәнгатькә мөкиббән кешеләр. Ләкин шулай да укырга кирәк, чөнки укып кына кеше булып була.
Язмыш елі алып келген ақыры көресің. Her gün сайын сені келі, менің келі бекте көресің. Ең yakın кішім, сен бет өзішім, ең татлы түшім, бала жемішім, алтын күмішім, ерек тибішім, еректағы yaktı yıldızım sen, yürekteki tatlı hayalım sen, canımдағы жылы құяшым sen, көңілдегі yazғы солышым sen. Әгер мен шулай жандай көріп үзліп сүймесең, атмас едім гүллер кебек, матурғайым менің демесең. Көңілім болса, яныма келсең, яғымым десең, irkelip seysen, hem nazap öpsen, en yakın itsen. Yaraktағы yaktı yıldızım sen, yürektегі tatlı hayalım sen, canımдағы жылы құяшым sen, көңілдегі yazғы солышым sen. Сендік мені еркем сүйдің, теңдер көріп ғырур аққошқа. Сені мені бөлек еткен үшін рахмет айтам язмышқа. Сен меңа керек, мен сеңа керек, бізде yalqınlı yürek, suyu var demek, olin zor bölek. Yaraktағы yaktı yıldızım sen, yürektегі tatlı hayalım sen, canımдағы жылы құяшым sen, көңілдегі yazғы солышым sen. Sen koyuşum, yürekteki tatlı hayalım. Hörmәтле топ клип кит парады бүгенгә шуның белән тәмам. Ошаткан клипларыгыз булса, алар өчен тавышлар юллагыз һәм аларны беренчелеккә күтәрегез. Тавыш юллауның бик җайлы ике ысулы бар. SMS аша һәм интернет аша безнең сайтка кереп. Шуның белән күңелле яллар теләп, мин Ильяс Газизов бүгенгә сезнең белән сау булашам. Очрашканга кадәр. Син бүтәннәргә һәм үз-үзеңә ошар өчен киенәсең. Син стильле киемнәр сайлыйсың. Синең уйларың, хыялларың артыннан оча. Үз-үзеңә ышанычың артсын дисәң, Санфа кибете синең өчен. Ир-егетләр өчен үз киемнәренең, аяк киемнәр һәм аксессуарларның киң сайлау мөмкинлеге. Санфа XL 3 этаж, модный размер.